Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында. Диварларда купкан буяулар, урыны белән күгәрекләр, 52-25 йортында яшәүчеләр подъездның начар торышына зарлана. Су белән проблемалар, электр белән тәэмин итүдә эзлеклеләр. Кече Шилна авыл җирлегендә традицион халык җыены узды. Авыл халкын тагын нәрсә борчый? Ярчалыда картинг буенча традицион республика кышкы ярышлары ачылды. Беренче урынны кем яулады? Диварларда купкан буяулар, урыны белән күгәрекләр, 52-25 йортында яшәүчеләр күптән ремонтка мохтаҗ булган подъездның начар торышы турында сөйли. Бу урынга безнең төшерү төркеме дә барды. 52-25 йортында яшәүче Сәвия Гарифуллина эмоцияларын яшерә алмый. Аның сүзләренчә, ул коммуналь хезмәтләргә подъездны ремонтлау үтенече белән гариза язган. Яңарту 10 елдан артык булмаган. Менә безнең кыстыра комфортный жильёда 5 ел үтте. Рәхәтләндереп чип-чиста ремонт ясап куйдылар. Хотя бер нәрсә дә булмаган, әле такого не было. Ә безнең какая грязюка, 5-нче этажда хатын әйтмәсә, я бы еще не написала. Ул әйтә, минем башка ни төшәрдер дип куркам диде ул. Анда су ага бит менә бу трубаларга. Штукатуркалар кыела бит инде. 52-25 йортында яшәүчеләр ремонт үткәрелми, акчалар кая китә дип аптырый. Диварларда ярыклар барлыкка килгән, урыны белән буяулар купкан, хәтта күгәрек тә бар. Менә бу нинди галәмәт 89 елдан уят даже уят. Мин кызга барам, аның постоянный порядок, шуны хәл постоянный ремонт ясыйлар. Ә нишләп бездә соң ул алай түгел? Гомумән монда от нуля и до конца надо, бөтен нәрсәне итәргә кирәк. Стеналарны, әнә карагыз әле стеналарны ниләрне. Менә бу яңа уборщица ярый юып чыкты инде. Бу аның стенасы да юылмаган, тәрәзәсе дә юылмый. Ишекне дә үзебез куйган идек. Йорт автозаводский муниципаль идарәче компаниясы балансында тора. Коммуналчылар бу проблема турында белә, әмма алар сүзләренчә халыктан мөрәҗәгатьләр килмәгән, ләкин үзгәрешләр булачак. Текущий ремонт подъезда запланирован на август месяц 2023 года. Первый, второй и третий подъезды мы начали в этом году, они ремонтируются. Просто по графику у нас идет зимний период, ремонт подъездов не производится. Сложно его произвести, так как не будет качества ремонта. Шулай ук коммуналь хезмәткәрләр сүзләренчә 2023 елга шпаклевка ясау, диварларны 3 кат буяу, почта тартмаларын алыштыру һәм кирәк булган очракта баскыч тоткычларын алыштыру планлаштырылган. Капиталь ремонтка килгәндә аның сроклары әлегә билгеләнмәгән. Азилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ак халатлы фәрештә Марат Садыков күпләр өчен нәкъ менә шулай истә калачак. Республика сәламәтлек саклау министрлыгы башлыгының үлеме турындагы хәбәр кичә килде. Берничә көн элек 27 гыйнварда ул үзенең туган көнен билгеләп үтте. Беренчел мәгълүматлар буенча үлемнең сәбәбе йөрәк туктау. Марат Садыков 2018 елдан бирле сәламәтлек саклау министры булып эшләде. Ул медицина ярдәменең сыйфатын һәм мөмкинлеген арттыру, диагностика һәм дәвалауның заманча технологияләрен үлешеләр санын киметү һәм татарстанлыларның гомерен озынлыгын арттыруга зур игътибар бирде. Республиканың сәламәтлек саклау министры белән хушлашу Идел буе спорт һәм туризм университетында узды. Марат был очень надежный, четкий, конкретный. Особенно пандемия показала, как система здравоохранения республики отработала. Я искренне соболезную. Это большая утрата, и всегда мы будем помнить нашего товарища. Хушлашу чарасында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, Россия сәламәтлек саклау министры Михаил Мурашко, Республика дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев һәм Марат Садыковның белүчеләр һәм аның белән эшләүчеләр катнашты. Марат Садыковның Мирный бистәсендәге зиратта җирләделәр. Шолтова телерадиокомпаниясе Марат Ноил улының гаиләсенең һәм туганнарының кайгысын уртаклаша. Су белән проблемалар, электр белән тәэмин итүдә өзлекләр. Бу хакта Кече Шилна авыл җирлегендә яшәүчеләр сөйләде. Үзләренең теләкләре һәм проблемалары турында алар традицион халык җыены вакытында сөйли алдылар. Анда шулай ук гадәттән тыш хәлләр министрлыгы, прокуратура, Тукай районы администрациясе вәкилләре дә килгән иде. Авыл халкын тагын нәрсә борчый? Бу турыда алдагы материалда сөйләрбез.
Наташа Сыч холык белән очрашуга бер генә сорау белән килгән. Кече Шилнәдә мәктәп кайчан төзеләчәк? Аның сүзләренчә, проблема турында алар ел саен сөйлиләр, әмма ул хәл ителми. Шул ук вакытта балалар өчен бернинди уңайлыклар да тудырылмаган. Дети учатся 2 смены, сидят чуть ли не друг на друге, кабинетики маленькие, бегают. Ну, места мало для детей очень. И вопрос школы вообще никак не решается, ни на каком уровне. Әмма Белоус пистәсендә яшәүчеләр эшәргә яраклы су булмаудан интегән, краннан пычрак су килә. Авыл кешеләре сүзләренчә, бу суны эчә түгел, юынырга да ярамый. Ул санитар нормаларга туры килми. Очрашуга килүчеләр үз сорауларына җавап ишеттеләр. Боль была основная, многолетняя. Это вода из то, что озвучил глава сейчас Ткаевского района Вельмис Баксович, что решается уже, и проект уже все это. В этом году начнутся уже строительные работы. Кече Шилнә авыл җирлегендә яшәүчеләр үзләренең сорауларын җиткерә алдылар. Тукай районы башлыгы Фаил Камаев хәбәр иткәнчә, бер юлы барлык объектларны төзү мөмкин түгел, ләкин эшләр башкарыла. Работа с каждым годом выполняется, но потребности ведь они, жителей, с каждым годом увеличиваются. Вот нам необходимо строить школу. Это вот около 750 миллиардов рублей. Необходимо строить детский сад. Необходимо строить администрацию, значит, сельского поселения. Они до сих пор сидят пока здесь в библиотеке. Фаил Камаев дәвам иткәнчә, беренче чиратта кешеләрне чиста су, яхшы юллар, газ, электр белән тәэмин итәргә кирәк, аннары чират социаль объектларга да җитәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. КамАЗ-мастер командасы кубогы өчен көрәш. Бу ял көннәрендә ярышчаллыда балалар, яшүсмерләр һәм яшьләр арасында картинг буенча традицион республика кышкы ярышлары ачылды. Анда бөтен Россиядән 150дән артык спортчы катнашты. Кем беренче булды? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Данияр Хасаншинга 9 яшь һәм шуның 3 елын ул картинг белән мауган. КамАЗ-мастер командасы кубогында ярышларда беренче генә катнашмый, шулай да борчылуын әйтте. Трасса хорошая, соперники тоже хорошие. Борьба будет. Ярышларда улы өчен җан атарга Даниярның әтисе Айнур Хасаншин да килгән иде. Әйтергә кирәк, нәкъ менә ул улын спортка алып килгән. У него соревновательный дух. Вот, и мы пришли на данный вид спорта больше воспитать в ребенке такие качества, как характер, да, его рвение, как бы, чтобы в жизни у него, как у человека, все было. Ярышлар гадәттәгечә 860 метр озынлыктагы буз трассасында уза. Анда туры тизлекле участокларда текә борылышлар да бар. Монда юл катнашучыларга пилот осталыгын күрсәтергә һәм иң җитез пилот исеме өчен көрәшергә мөмкинлек бирә. Ярышлар инде традицияга әверелде һәм Татарстан гына түгел, күрше төбәкләрнең картингчылары арасында да иң популярлары санала. Бу ярышларга Рязань, Киров, Пермь, Йошкар-Ола, Сарапул, Гусь-Хрустальный и Ижевстан спортчылар килгән. Очень отличные трассы, очень хорошие соперники. Здесь очень сделано все отлично. Все для людей, для спортсменов. Руководство здесь очень хорошо все подготовило. Ярышлар 9 класста үткәрелде. Иң яшь катнашучыга нибары 6 яшь, иң өлкәненә 54 яшь иде. В каждом из классов есть свои нюансы. Если класс без шипов, это невысокие скорости, но техника на льду себя ведет более непредсказуемо. И здесь мастерство пилота позволяет ему привести хороший результат на финиш. В классах на шипах гораздо возрастают скорости. Команда зачетында Ижау командасы җиңүче булды. Икенче һәм өченче урыннарны Чаллыдан КамАЗ-мастер юниор командалары бүлеште. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Чистота первозданной природы, целительный воздух, спокойствие леса, Камское море, санаторий Шифалысу и Жминводы в Татарстане, Ижовские минеральные воды, лечение, отдых совсем рядом. Для всей семьи на все времена. Требуются водители категории С. Зарплата от 60 тысяч рублей. 6-дневный рабочий график. Бесплатный завтрак и лаунч-бокс в дорогу. Иногородним сотрудникам предоставляется жилье. Телефон 8 919 626 30 70.
Ударно-волновая терапия в клинике «Урамед». Лечение простатита, аденомы, эректильной дисфункции. Прием ведет Абдурахманов Абдуселим Курбанович. Звоните 49 22 10.